тышкы кыяфәте белән аюга охшаган үзенчәлекле хайван. Галимнәр фикеренчә, җир йөзендә ул 30 миллион ел элек барлыкка килгән. Бу хайван бары тик Австралиядә генә очрый. Коала зур түгел. Аның буе 70 сантиметр, авырлыгы күп дигәндә 14 килограмм. Башы зур, күзләре кечкенә, бурыны яссы, колаклары уртача зурлыкта, түгәрәк. Коаланың тәне йомшак, куе мех белән капланган. Ана коалаларның көңгәрәләрнеке шикелле кырсакларында кисә кебек җирчыкланып торган тиреләре, сумкалары бар. Мондый сумкада әни коала мөстәкыйль йөри алмаган нәни баласын йөртә. Коала эвкалипт урманнарында яши. Көндез ул я йоклый, я агач ботакларына ятып ял итә. Бу ялкау хайван тәүлекнең 20 сәгатен яткан килеш үткәрә. Шулай да үзенә куркыныч ялаганда, ботаклар буйлап бик җитез үрмәли ала. Бу хайван төркемнәргә берләшми, ялгыз яшәүне кулай күрә. Башка коалалар белән аралашуга караганда, аңа туйганчы ашау һәм тәмләп йоклау рәхәтрәк. Коалалар бары тик эвкалипт агачы үсентеләре һәм яфраклары белән туклана. Көненә 1 килограмм яфрак ашап бетерә ала. Су эчми. Әни коаланың йөклелек чоры бары 35 көнгә сузыла. Яңа туган коала баласы бик кечкенә була. Аның буе 2 сантиметрдан, авырлыгы 1 граммнан артмый. Шундый нәни коала әнисенең сумкасына кереп утыра һәм әнисенең тәмле сөтен эчә бик тиз үсә. 6 айдан әни коала баласына әкренләп үзе чәйнәп ваклаган эвкалипт яфракларын ашата башлый. 1 айдан нәни коала сумкадан чыга һәм әни коаланың аркасына менеп утыра. Берничә ай ул әнисенең аркасына утырып йөри. Аннары җиргә төшә һәм мөстәкыйль тормыш башлый. Коаланың дошманнары юк диярлек. Аңа бары тик кыргый динго тегенә һөҗүм итә ала. Коала кыргый табигатьтә 13 ел, кешеләр карамагында 18 ел яши. Аны Австралиянең эвкалипт урманнарында очратырга мөмкин.